أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барлык мактаулыкларыбыз, хәмд сәнәләребез ихластан бер Аллаһка булса иде. Һәм дә сөйкле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва салламның рух шәрифләренә шулай ук ихластан булган, аны чиксез яратудан күңелләребезнең түрләреннән чыккан салават шәрифләребез, дуга сәламнарыбыз даим безнең тарафтан ирешеп торса иде. Аллаһ Тәала һәрберебезгә кыямат көннәрендә, мәхшәр мәйданнарында, мохтаҗлыкта калганда, бер ялгызыбыз калганда пәйгамбәребезнең бик шәфагатләренә ирешүне насыйп эйләсә иде. Гомерләребезне шушы шәфагатькә лаеклы гамәлләр белән үткәрсәк иде. Шулай ук дуга сәламнарыбыз пәйгамбәребезнең әһле бәйтенә, сахаба кирамнарына, барча анбия һәм мурсалиннарга, кыямәткә чаларга изгелеккә йөрүчеләрнең рух шәрифләренә ирешсә иде. Шулай ук дуга сәламнарыбыз һәрберебезнең дуга итеп ятучы, дуга тиешле булган арвахларыбызга ирешеп, алар да шушы изге Рамазан аенда сөенеп, шатланып, Рамазанның бәрәкәтен тоеп, бездән разый булып калсалар иде. Мөселман кардәшләрем, безнең изге, бәрәкәтле аебыз Рамазан ае бара. Һәм һәр безнең очрашуыбыз соңгы вакыттагы шушы Рамазан аена кагылышлы. Әлбәттә, монда булган бәрәкәтне, фазиләтне аңлатып бетереп булмый. Шуңа күрә без инде беренче көннән үк дөрес итеп аңлатырга тырышабыз, Рамазан белән уразаны аердык. Алайса, Рамазан дигәндә кеше уразаны гына күздә тотса, башка бер нәрсә юк шикелле. Юк. Рамазан ае үзе бәрәкәтле, фазиләтле, аерым бер ай, Аллаһ Тәаланың рәхмәте булган ай. Һәм шушы айны, әле шушы бәрәкәтле, фазиләтле бик айны Аллаһ Тәала безгә ураза тоту гыйбадәтен йөкләде. Без аннан башка да гыйбадәтләр кылабыз. Бу айны без шулай ук 5 вакыт намазыбызны укыйбыз. Һәм инде шушы бәрәкәтле айда ураза гыйбадәтендә Аллаһ Тәала безгә йөкләде. Ураза бик авыр гыйбадәт. Һәм Рамазанга туры китереп, монда зур хикмәтләр бар. Чөнки Рамазан аенда Аллаһ Тәала анда шайтаннарны богаулап куйды, рәхмәт ишекләрен ачты. Шушы Рамазанның бәрәкәте, фазиләте булу сәбәпле бу айны ураза тоту җиңелрәк башка айга караганда. Менә моны ураза белән ураза тоткан кешеләр тоядыр. Рамазан аенда ураза тотасың, җиңел рәхәт. Шуннан соң инде без беләбез, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям хадисе бар, кем Рамазан аенда 30 көн ураза тотса, аннан соңгы айда 6 көн тотса, ел буе ураза тоткан савапка ирешер диде. Моны инде аңлаталар ничек? Бер ай тоттын, исламда 10 тапкыр арттырыла, 10 ай тоткан савап. Һәм 6 көн тотсан 60 көн, шуның белән чыга 12 ай буе ураза. Менә кем шушыны тота, Рамазан аеннан соң чыгасың, бер генә көн гаетне үткәрәсен дә уразага керәсен, менә шул 6 көне инде аерылып тора. Әле бер генә көн үтте. Инде бер ай тотып, ураза тотып, синең иеләнеп беткәнсең, күнегеп беткәнсең. Ләкин менә шу 6 көнне тоту үзеннән үзе авыр. Бермә-бер авыр һәр кеше моны сизә. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, бу айны иң беренче игътибарга лаеклы гыйбадәт ул ураза. Һәм без инде менә үткәнендә карап киттек. Кем инде бу айны ураза тотарга тиеш? Төрле кешеләр бар бит, төрле төркемгә керә торган кешеләр бар. Аллаһ Тәала кыска гына әйтеп куйды, кем Рамазанга ирешсә, ураза тотсын диде. Аннан инде шарты китә. Әгәр дә авыру булса, сәфәрдә булса, башка вакытта тотсын. Әгәр дә инде авырлык белән тотса, тота алмый икән, ул вакытта мискин фәкыйрьләрне ашатсын диде. Бер көн уразага, бер көн мискин фәкыйрь туры килә инде. Менә бу ураза гыйбадәтенең шартлары. Ягъни яки ураза шартына туры килсәң, яки инде акчалата. Сәфәрдә авыру булсаң туктатып торасың, ул вакытта башка вакытта фақат ураза белән генә төшерәсең. Мысында аңларга кирәк. Шуңа күрә без инде карадык, әгәр дә сау-сәламәт бернинди шартлар юк икән, син ураза гына тотасың. Бернинди шарты башка вакытка күчерә дә алмыйсың, синнән шушы вакытта тоту сорала, тотмасаң гөнаһлы буласың. Мөселман кардәшләрем, үткәнендә без әзрәк карап киттек инде менә төрле шартларны. Шулай бит, кем анда балаларга ул мәҗбүри түгел, ләкин иеләндерсән зыян түгел. Ну мәҗбүри түгел балаларга, акылсыз кешеләргә мәҗбүри түгел. Тотарга ураза кирәкми, аларның акыллары юк. Картлык шушы акыл югалтуы булса, мондый кешеләргә дә тотарга кирәк түгел, чөнки ураза үскә фарыз булып төшә. Фақат иманлы, балигъ булган, акыллы булса, һәм тотарга сәләтле кешеләр генә. Һәм акылсыз булган кешеләр, менә бу төркемгә кергән кешеләр уразаны тотмый да, акчалата да төшерми, алардан бер нәрсә соралмый да. Инде без китте, хәзер синең акыллы да, башка шартларда бар, балигъ та булдың, мөселман да авырсан, әйткәнемчә, вакытлыча авырсан, башкача төшереп булмый, шуны истә тотыйк.
Фақат ураза тотып кына, башка вакытта, башка айларны. Һәм инде монда да әлбәттә тизрәк тотып өстән төшерсәң, ул синең өстә тора бит ел буенча. Үлеп китсәң, шунда өстә бурыч булып кала. Шуңа күрә хәерлерәк, мөмкин хәтле тизрәк өстән төшереп бетергә. Бүлеп тоталасың 12 ай буе, ай сайын анда 2 көнләп тотасыңмы, 3 көнләпме, өстән генә төшер. Җайлап кына төшер. Яки иң кыска вакытта төшер, декабрь аенда. Монсы ирекле, синең өстә ул ураза булып кала. Алайса кайбер вакытта әйткәнемчә кешеләр киләләр дә, минем вакытым юк, минем бизнесым бар, минем башка эшем бар, минем эшем тыгыз, менә миннән акчалата төшереп булмый. Сезгә бу кагылмый, бирсәгез дә ул өстән ураза төшми. Шуңа күрә ураза төшсен өчен сезгә барып ураза булып кала. Бер сәбәпсез Рамазан аенда ураза тотмасагыз, бу бик зур гөнаһлы кеше була. Һәм инде шундый зур югалтуда буласыз. Без әйттек, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, әгәр дә кем, менә шул гафиллеге белән бер көн уразаны калдырса диде, аннан гомер буе ураза тотса да, нәфил ураза, гомер буе уразада булса да, шул бер көнне Рамазан аенда калдырган уразасының югалтканны каплый алмый диде. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, тырышырга кирәк. Кайбер кешеләр зарлана, авыр ди, ишәсе килә ди. Ничек инде ул? Җиңел генә булса, аннан соң аның өчен шуны хәтле бәрәкәт, әҗр савап вәгъдә кылынган җиңел генә булмый бит инде ул. Әлбәттә, сусарга да тиешсен, хәлен дә бетәргә тиеш, ашыйсы да килә. Мөселман кардәшләрем, ураза бит инде ул, нәфсне тәрбияләү, үзенне тәрбияләү. Авыр гыйбадәт, дөрес, шушы авырлыкны үтмичә, шушы бәрәкәткә ирешеп булмый. Без үткән авырлыклар ул күпме генә, аның әҗр савабы чиксез. Аллаһ Тәала шуны хәтле бүләкләр вәгъдә кылды ураза тотучыга. Бу гыйбадәтне үстен кылды. Уразаны бәндә минем өчен тота диде, һәм бүләген мин бирәчәкмен диде. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, мин кайбер вакытта яшь кешеләр зарлана, ишәсем килә, ашыйсым килә, авыр, ди, ник авыр булмагач, ничек инде ураза булсын? Тырышырга кирәк. Һәм мөселман кардәшләрем, менә бу тормышны шулай кырырга кирәк. Уразага зыян килергә тиеш түгел. Тормышка зыян килсә килә, ниндер эшең калсын башка айга. Нәрсәндер югалт. Алырсың. Алмаса, ул югалту зур түгел. Мөселман кардәшләрем, бу айны тормышны шулай кырырга кирәк, уразага кимчелек килергә тиеш түгел. Бу төп гыйбадәтен. Һәм әгәр дә син анда көне-төне эш белән үзеңне уразаңа кимчелек китерә торган эшләр сайлап кыласың икән, бу әлбәттә синең хатын. Монда бернинди хата да юк, синең үзеңне сәламәтлегеңне шул дәрәҗәгә җиткерәсең икән, үзеңә зыян килә торган, син гөнаһлы буласың. Мөселман кардәшләрем, шуңа күрә бу гыйбадәткә игътибарлы булыйк. Бу айны безнең бер генә гыйбадәтебез бар. Менә без Рамазан уразасын кимчелексез тотарга омтылырга тиеш, һәм шуңа шартлар тудырга тиеш. Җиңеллекләр. Әлбәттә, эссе көннәрне ишәсе дә килеп китә. Шарт бар бит инде. Авызыңны салкын су белән чайкап ташла. Башыңа салкын су сип, душка кирип чык. Йотарга ярамый инде. Су кыйнып чыксан да рөхсәт ителә. Безнең Үзбекстандагы бер кардәшебез әйтәдер ди, безнең бабаларыбыз шушы без кичкене вакытта җәй аена ураза туры килгәндә, шушы эссе вакытта суга кирип яталар иде, башларыңны чыгарып ята иде дип. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, бүген инде тагын да җиңелләр, кондиционерлар бар. Эшләгән урыннарда да кондиционерлар бар. Шулаймы, ниндидер мәҗбүри булмаган эшләрне киметергә кирәк, сәламәтлеккә авырлык китерә торган. Иң мөһиме, иң төп эшебез бу айны ул ураза. Әгәр дә син үзеңнең шушы ялгышлыгың белән, хатан белән, игътибарсызлыгың белән уразаңа зыя китерәсең икән, үзең гөнаһлы буласың. Инде мөселман кардәшләрем, без үткәнендә менә кагылып киттек. Авыру ике төрле була дидек. Вакытлыча авыру, тазаруга өмет булган, тазара дигән. Һәм инде хронический авырулар була. Тазармый, онкологиялар бүген күп, сахарный диабетлар бар, хронический авырулар бар. Астмалар бар, шулаймы мондый иссе көннәрне әгәр дә ураза тотса, хәле тагында тәне зәгыйфләнеп китсә, бу авыру көчәерергә мөмкин. Шуңа күрә авырулар да төрле-төрле. Һәм бер үк авыру белән ике кеше авыртып, мәсәлән, карт кеше, яшь кеше бу авыруны җиңелрәк кичерә карт кешегә караганда. Шуңа күрә монда төгәл бер шкаласы юк. Менә бу авыру, димәк, син ураза тотмыйсың. Юк, яшь кеше шул авыру белән җиңел генә ураза тотарга мөмкин. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, без аңлаттык, әле мин авыру дип кенә любой авыру белән уразаны шулай ук тотмыйча калырга ярамый, яки акчалата өстән төшерергә булмый. Моның өчен инде менә шушы син ниндидер бер үзеңә дәлил табырга тиешсең, яки бер врач булырга тиеш. Тотма бу ураза, синең авыруң белән бу ураза тотып булмый. Тазармый торган авыру булса инде, бу яхшы врач булырга тиеш. Яки инде икенчесе үзенне врач әйтсә дә, бәлкем ул бит төгәл белеп бетә алмый. Тотып кара бер-ике көн. Бер-ике көн тотып карыйсың икән, әгәр дә авыруң шул килеш кала икән, бернинди авырлык тудырмый бу сиңа. Бу вакытта тотсаң хәерлерәк. Әгәр дә инде
шушы авыруың белән сиңа авырлык килсә, авырлык белән тотасың. Яки авыруың тагын да начарайса, бу вакытта ураза тотуда бәрәкәт юк. Тагын бер тапкыр әйтәм, бик авыр, гомер буе ураза тоткан. Күп еллар тоткан да картлык ирешкән, авырайып киткән, сәламәтлеге элекке түгел. Аңлыйм, ул апалар бик борчыла, аларның ураза тотасы килә, борчылмагыз. Киресенчә, менә тоттыгыз шушы көнгә хәл Аллаһ Тәала биргән вакытта. Инде бүген әгәр дә авырлык китерә икән ураза тотмагыз, менә монда сезнең савабыгыз. Чөнки Аллаһ Тәала безгә өлгөте бирде. Менә шушындый чиккә җитсәң, тотма уразаны диде. Әгәр дә кем үзен газаплый, авыруын көчәйтә, мәшәкать белән, авырлык белән ураза тота икән, син монда гөнаһтан башка бер нәрсә юк. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, дөреслектә диде, Аллаһ Тәала үзе биргән өлгөтләрдән, шушы җиңеллекләрдән файдаланганны ярата диде. Һәм шулай ук кем шушы өлгөтләрдән файдаланмый, Аллаһ Тәала ул кешеләрне яратмый диде. Шуңа күрә бер дә борчылмагыз, рәхәтләнеп тоттыгыз, инде уразаны тотмагыз. Менә шулай итеп, тиешле дәрәҗәдә өстегездән төшерегез, акчасын тиешле вакытта, тиешле шартларына, тиешле урыннарына бирегез дә, рәхәтләнеп башка гыйбадәткә бирелегез. Күп итеп намаз укыгыз, Коръән укыгыз, дугалар кылыгыз. Безнең өчен, балаларыгыз өчен, оныкларыгыз өчен, мөселман өммәте өчен. Өстәмә намазлар укыгыз, таравихларга йөрегез, төнге намазларны укыгыз. Кемнән нинди мөмкинлек бар, сәламәтлеге, мөмкинлеге нәрсәгә рөхсәт итә, шул дәрәҗәдә гыйбадәттә булыгыз. Бер нинди югалтуда да булмыйсыз. Чөнки Рамазанда киресенчә Аллаһ Тәаләнең шушы буйрыгына буйсынып, өлгөтәсен файдаланган өчен сезгә савап була, ураза тотмаган өчен. Һәм инде башка гыйбадәтләр белән дә без әйткән, шушы Рамазанда булган бәрәкәт фазиләтләргә ирешергә була. Гөнаһлар да ярлыкана иншалла, шул ук аҗр савапларга да ирешәбез. Һәм мөселман кардәшләрем, инде тагын бер төркем кешеләр бар. Бу инде сәфәрдә. Монсы да инде. Менә бүген көндә без сәфәрләрдә тиз йөрибез, шулай бит. Бик күп шәһәргә туры килә. Монда да төрле сәфәрләр бар инде. Кемдер анда ниндидер стюардесса булып эшли, дальний юлларга чыга машиналар белән шундый хезмәттә эшли. Мөселман кардәшләрем инде иртәдән утырып чыгып, ниндидер кондиционерлы булган машина белән Казанга китте икән, мондый сәфәрдә бар инде. Шуңа күрә монда да кеше белергә тиеш. Әгәр дә аның сәфәре мәшәкатьле һәм ураза тоту аның мәшәкатен арттыра икән, чөнки ураза сәфәр үзе мәшәкать. Нинди генә җиңел машинада булсын, утырып бару, аның күпмедер дәрәҗәдә мәшәкате була. Шуңа күрә Аллаһ Тәала кем сәфәрдә булса, сәфәргә чыкты исә, ураза тотсын. Инде күрше авылга яки тегендә барасың, җиңел генә авырлык тудырмый синең. Монда да инде төрле кеше бар бит инде. Кемгәдер япь-яшь җегеткә Казанга бару, машинага утырып бару бернинди авырлык түгел. Ә инде олы яшьтәге апага Казанга бару авыр. Шуңа күрә монда да һәр кеше үзе сайлый. Менә ул апага бу сәфәр Казанга бару, даже Арчага бару, кирәк аңа больницага бару сәфәр авырлык тудыра икән, бу көнне ураза тотма, бу дөрес булмый. Чөнки Аллаһ Тәала өлгөтә бирде. Кем сәфәрдә булса диде, уразасын тотмасын диде, башка вакытта тотарсыз диде. Шуңа күрә монда Аллаһка буйсынуда бәрәкәт. Аллаһ Тәала биргән мөмкинлекләрдән, җиңеллекләрдән файдалануда бәрәкәт. Бер дә шикләнмичә, күңелегез авыртмасын, үзегезне җинаять итеп хис итмәгез. Шушы Аллаһ биргән мөмкинлекләрдән файдаланыгыз. Мөмкин кирәк түгел икән, бу айларны сәфәр кылмаска тырышырга кирәк. Килеп торасы, барсагыз, әйткәнемчә, яшь кеше Казанга да барырга мөмкин. Тотыласын икән, тот. Бернинди авырлыксыз. Сиңа өстәмә мәшәкать тудырмый икән, әлбәттә, Рамазан аенда ураза тотуда бәрәкәт күбрәк. Ураза тотарга тырышырга кирәк. Шуңа күрә монда һәр кеше үзе карый инде. Булырга мөмкин синең сәфәре менә иссе көнне, шул Казанга яки Арчага барасың. Яки салкынча көнне сәфәрен. Монда бер көннеке бер көнгә туры килми. Һәр кеше үзе сайлый. Үзенең сәламәтлеге, үзенең мөмкинлегеннән чыгып, яшенә карап, шушы сәфәргә чыгудан мөмкин. Әйткәнемчә, авырлык тудыра икән, монда ураза тотмыйсың. Әгәр дә нормаль икән, ураза тотарга тырышырга кирәк әлбәттә. Чөнки ни өчен? Беренчедән, әгәр дә син шул көнне ураза тотасың икән, синең өстән бурыч төшә. Инде кичектердән икән, синең өстә бурыч булып кала бит ул. Аннан соң син тотарга тиеш. Әле бурыч үтәлмәгән бурычың булып кала. Шуңа мөмкинлек булып, уразаны тотасың икән сәфәрдә, бу хәерлерәк. Икенчедән, бөтен кеше белән бергә тоту, ул җиңелрәк. Менә семьяда бергә кирдең. Бергә хәлеңне беләсен. Әз генә нитсә дә икенче иптәшеңне, семья вәкилене күрдә сөйләшеп алдың. Бер-береңә ул ярдәм терәк, ул җиңелрәк. Бергә авыз ачырга, бергә ашырга, әзерләү мәшәкатьләре бергә булганда, ул җиңелрәк үтеп китә.
Икенче яктан, әлбәттә Рамазан аенда кылган гамәлләрнең бәясе зуррак. Икенче өстән төшергәндә икенче айларны инде бу бәрәкәт югала, чөнки Рамазанның бәрәкәте югала. Һәм инде тагын бер яктан Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям шулай кылган. Менә инде мөселман кардәшләрем, бу соңгы вагызларыбызда без карап киттек, кем ураза тотарга тиеш. Һәм әйткәнемчә, төрле категория кешеләр бар. Һәм шул категориягә туры килүгә карап, ул уразаны өстен төшерергә тиеш. Әйткәнемчә, имансыз кеше икән, ураза тотуда бәрәкәт юк. Кемгәдер ияреп, мин тотып карыйм әле дип, иманы юк икән, монда тотуында бәрәкәт юк. Ул кабул да булмый, ул аңа файда бирми. Шуңа күрә имансыз кешегә ураза тотасы юк, файдасы да юк. Шулай ук барих булмаган балаларга да ураза тоту йөкләнелми, тотмасалар да була. Иләнә торса хәерлерәк. Шулай ук әйткәнемчә, акылсыз кешеләр, акылын югалткан, яки тумыштан акылсыз, яки ниндидер авыру сәбәпле, яки шулай бүгенге көндә киң таралган картлык маразмы дип атала. Инде кешеләр акылын җуя, бала акылына керә, мондый кешеләргә дә ураза йөкләнелми. Шуңа күрә аларны мәҗбүр итмибез, тотарга уйласалар, инде каршы килмибез, тотсыннар, алар онтып инде көндез ашарга мөмкин, аларга бәйләмибез, аларга игътибарлы булабыз. Шуңа күрә белергә кирәк, алар тотмый да, алар акчалата да төшми, мескен фәкыйрь дә шатмый, башка вакытта да тотмый. Калган кешеләргә ураза инде икенче төрле, менә иманлы булып, сау-сәламәт булып, таза булып, бөтен шартлары туры килә мөмкинлеге булган кешегә ураза тотуга башка юлы юк. Башка юлы юк. Уразаны тотасың, тотмасаң гөнаһлы буласың, бернинди башка юлга күчерелми. Аннан китә инде авыру яки сәфәрдә булсан. Без инде карап киттек инде сәфәрдә булсан ничек, авырун да төрләренә карап, әйткәнемчә, инде авыруның тазармый торган төре икән, бу вакытта ана күчә, ничек уразаны өстен төшерәсен, мескен фәкыйрне ашату белән. Мөмкин фәкыйрләрне ашатып яки акчалата. Монда да үзенчәлеге бар, үткән көннәрне генә өстен төшереп була. Шуңа күрә син бер көн ураза үтте дә, син 200 сумны бирдең. Алай барырга була, яки соңыннан җыйнап бирергә була. Алдан биреп куеп булмый. Син бер көн ураза үтте дә, бөтен сумны биреп куйдың икән, син 20 анда калган көннәрен өстен төшмәгән була, мөселман кардәшләрем. Тагын бер инде әйтеп китмәгән үзенчәлеге бар. Менә булырга мөмкин уразага кирдең. Син сәфәр ниятләмәгән идең. Сәфәргә чыгып киттең. Бу вакытта үзенә чиргә була. Яки киресенчә уйладың, сәфәр җиңел генә була. Чыгып китте, көн кызу булды, юлда хәлен авырайды. Бернинди курыкмыйча уразаны эчсәң була. Бу вакытта инде син уразаны аннан соң икенче көнне икенче вакытта тотасың. Яки авырып киттең. Яки көндә эшең шундый булды, мәсәлән, печәнгә чыктың, нәрсәдер йөрәгең уйнап китте, исте булып китте, исте сәбәпле башың әйләнеп китте, хәлең начарайды, авырайдың икән, авызыңны эч курыкма. Һәм инде икенче вакытта тотып бетерәсең. Шушы бер көн өчен бер көн. Инде мөселман кардәшләрем, менә монда кешеләр курка инде, шуңа күрә әзрәк аңлау кирәк. Бар, әгәр дә кеше белә торып уразаны боза икән бер көне, монда аерырга кирәк. Мәсәлән, аның туганы килде. Ярар, туганнар килде бүген, инде авызны эчәм әле. Яки су эчте. Шулай бит, ярар, эчәсем килә, булыр әле. Икенче көнне тотармы? Төрле белә торып уразасын боза икән, бернинди сәбәпсез, шушы авыру юк, бер нәрсәсе юк. Бу вакытта менә бу бер көн калдырган уразаны бу кеше өстен төшерергә тиеш 60 көн ураза тотып. Менә мосы каффарат уразасы була. Бу вакытта моны бутарга ярамый, әгәр дә син авырайып китсәң, үзен синнән тормый ул. Сәфәргә чыгып китте, мин аңлаткан шартларга туры икән, мысына туры килми. Син белә торып бозган булмыйсың. Монда сәбәбе бар бозарга. Әгәр дә ул сәбәпсез бозыла икән, бу вакытта син бер көн шушы бозган уразаны өчен 60 көн ураза тотасың. Яки тота алмыйсың икән, 60 фәкыйрь ашаткан хәле бәяне чыгарып бирәсең. Бер көн бүгенге көндә карасаң менә, бер көн Алла сакласын, шушы ихтиярсызлыгым белән сәбәпсез Аллаһ куйган сәбәпләр турыга туры килми синең бозуың. Уразанны боздан икән, бүгенге көндә син 12 мең акчалата мескен фәкыйрләргә аннан чыгарга тиеш буласың. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә инде менә бу уразаларыбызны гыйлемгә нигезләнгән хәлдә дөрес итеп торган насыйп әйләсен. Авырлыксыз, мәшәкатьсез, җиңеллек белән тотып чыгарга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен.